Бекешсіз Müslim тапшуларын qorysыз яңалықлар шығарылышы белән студияда мен Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Җәйге кыру белән төзекләндерү ремонт эшләре башлана. Müslim өчен бу гадәти хәл. Социаль объектлар төс кыяфәтен үзгәртә, катлы йортлар ишек алдында төзекләндерү эшләре бара. Юллар ремонтлана, тротуарлар ясала. Быел Müslimнең кооператив урамына ремонт-реконструкция ясалачак. Эш инде башланды. Яңарыш кичерүче урам турында Лилия Шәймиева репортажында. Müslimнең кооператив урамында ремонт эшләре баруы турында райондашларыбыз хәбәрдардыр инде. Бу урамнан йөрүче җәяүлеләр дә, машина йөртүчеләр дә нинди бетмәгән ремонт инде бу дип зарланса да, якын араларда биредә мотор үзгәрешләр һәм уңайлыклар булачак. Элек ясалган тротуарларыбыз бик удачно чыкмады дияргә кирәк. Чөнки яңгыр яуганда да, кыш көне дә кешегә бик уңайлы түгел инде. Реконструкция эшләре өчен республика һәм район бюджетыннан 28 миллион сум акча каралган. Әлеге средствларга юлны киңәйтеп бордюрлар кую, яшел зона ясау, тротуарлар эшләү планлаштырылган. Урамны ясаганда инде шул яшел зонасына инде безнең анда аерым светильниклар да куелачак. Ул безнең үзебезнең Müslim стиле да булачак. Махсус скамейкалар да, урыннар да булдыр дип күздә тотыла. Шулай ук аннары яшелләндерү дә булачак. Анда инде агачлар да, бустаниклар да утырту күздә тотыла. Реконструкция вакытында кооператив урамында тротуарлар ике яклапта кешеләрнең койма буеннан узачак. Бордюрлар ясау өчен бүген инде җепләрдә сузып куйганнар. Район электр челтәрләре җәмгыяте хезмәткәрләре юлны киңәйтү хисабыннан электр баганаларын күчереп утырту эше белән мәшгуль булдылар. Бу эш Октябрь урамы чатыннан алып Пушкин урамы чатына кадәр башкарылды. Монда инде безнең ремонтный бригада эшли. Сорманнан килде кран эшли. 2 көн эчендә моны бу эшне төгәрләп чыгарга планлаштырабыз. Җәяүлеләрдән дә, рульдәгеләрдән дә юлда игътибарлы булуларын сорыйбыз. Ремонт барган чорда эш техникасы да шактый җәлеп ителгән. Бу урамга керүнең кирәге булмаса, шоферлар урап узу җаен карасын. Юл билгеләре куелмаган булса да, рульдәгеләр әлеге урамда ремонт баруын истә тотсыннар иде. Лилия Шәймиева, Ойгөл Шыгаипова, Müslim телевидениесе. Müslimне моторлада яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәгенең өлеше зур. Җирлегебезне төзекләндерү җыештыру аллар өстендә. Яшелләндерү өчен үсентеләрне дә шушы оешма әзерли. Шул хакта тулырак алдагы сюжетта. Районның яшелләндерү һәм төзекләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләренә җәйге каникулларда мәктәп укучылары да ярдәмгә килә. Пушкин урамында утыртылган чәчәкләрне тәрбияләү һәм чүпләрне утау белән мәшгуль алар. Балаларның шушлай җәйгене эшләүе беренче чиратта үзләренә опыт җыю. Алар бик күп опыт җыялар, эшкә өйрәнәләр, коллективта үзләрен тотарга өйрәнәләр һәм материаль яктан да бик зур ярдәм була. Күмәк эш һәр вакыт нәтиҗәле була диләр. Без эшкә килгәндә яшелләндерү һәм төзекләндерү предприятиесе хезмәткәрләре инде җиң сызганып эшкә тотынган була. Мин менә ничә елларында 5 ел Октябрь җирлегендә имам хатип булып эшләйм. Менә шул яшелләрне төзекләү оешмасына җылда киләм. Минем чәчкәләр бирәләр. Аларга мен бик зур рәхмәтле. Аларга алда көннәрендә дә зур уңышлар, сәламәтлек, семья бәхет теләйм. Мен гимназияда 8-нче сыйныфыннан укучысы. Һәм мин җәйге каникулларда эшкә кирдем. Яшелләндерү өчен безнең Müslimне. Мин сусибама һәм шубутым. Халык телендә Пушкин урамын Müslimнең Бауманы дип юкка гына әйтмиләрдер ул. Моторлык, төзеклек белән балкыган урамны гөл шүлмәге белән тиңләп булыр иде. Бер генә бөртек чүп тә күрмәссең анда. Шушы гүзәллекне тудырган эшчеләр исә үз хезмәтләре белән лаеклы төстә горурлана ала. Лилия Шәймиева, Ойгөл Шыгаипова, Müslim телевидениесе. Müslimне төзекләндерү өчен күләмле эшләр башкарыла. Шул ук вакытта игътибардан читтә калган моментлар да бар. Кооператив урамында коллегаларыбыз канализация чокырының өсте ачык булуга игътибар иткән. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Müslimдә кайбер урыннарда канализация чокырларының ачык булуын күреп шаккатты. Күзеннән су белән тулган кеше биеклеге кадәр чокыр бер нәрсә белән дә капланмаган. Кооператив урамының 52 А йорты территориясе бу. Биредәге катлы йортта яшәүчеләр елга кайткан оныклары өчен борчылып, чокыр авызын кулдан кадакланган берничә такта белән генә томалап куйган. Ләкин бу бик куркыныч. Бала бу чокырга төшеп китсә, эзләп алырмын димә, Ходай күрсәтмәсен. Йорт янындагы элекеге тулай торакның бәдрәфе сүтелгән, ә урыны күмдерелмәгән. Төшеп китсәң, чыгармын димә. Кооператив урамындагы күп фатирлы 229 йортның канализация чокыры да ачык булып чыкты. Анысының суы булмаса да шулай куркыныч тудыра. Шушы йортта яшәүчеләр бу мәсьәләне тизрәк хәл итүләрен сорый. Моннан чебен чыга, шул хәтле сосы чыга. Аның бер ярыгы бар. Мин анда кыш көне бер таны каплап куйган, аны алып атканнар инде. Балачага төшә икән, балачага үләм монда. Шул хәтле куркыныч, балачагалар йөри бит монда.
Яңадан үкенерлек булмасын өчен, мондый кимчелекләрне вакытында хәл итәргә кирәк. Җаваплы службалар бу проблеманы тиз арада хәл итәрләр дип уйлыйбыз. Лилия Шаймиева, Ойгыр Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Язгы кырышлары төгәлләнде, тик авыл хуҗалыгында эшнең туктап торганы юк. Бүген чәчүлекләрне корткыч бөҗәкләргә һәм төрле авыруларга каршы эшкәртү бара. Терлекчелектә дә эш тукталып тормый. Җәй мул савым чоры. Туган як агрофирмасында эш барышы турында алдагы сюжетта. Күкмара кызы Алсу Бабаева Туганьяк агрофирмасының югары табын бүлекчәсендә ясалма орлыкландыру техника булып эшли. Әлеге тармакта инде 30-нчы елын хезмәт куя. Фермабызда 700 баш сыерлар бар. Шуларны каплатабыз. Без 2 кеше. Агрофирманың 700 баш савым сыеры бар. Бу астаналар саны каплату дәрәҗәсенә җиткәннәр белән бергә 320 баш, 280 баш бозаулары бар. Менә шуларның һәммәсен карап өлгерергә җитешә Алсу апа. Аның эш сәгате иртәнге 4 тулып киткәч башлана. Сайлаган һөнәренә тугрылыклы, намуслы тырыш кеше. Без аңа сакланабыз ди агрофирманың баш мал табибы Илнар Сабирҗанов. Алсу апа безнең агрофирмада 30 ел эшли. Үзе өчен бик яратып эшли. Мал тирәсендә инде осемнение, әйбәт осемниелар да бара. Вакытында каплатырга, иртән торышка килергә инде иртүк. Алсу апа ясалма орлыкландыру өчен хезмәттәше Клара Хатипова белән бергә башкара. Сыерларны каплату тулысынча ясалма рәвештә башкарыла. Агрофирмада бер генә баш үгез дә юк. Каплату эше сыерның теләгенә карап алып барыла. Эштән кайткач үз ихатасындагы малларны да карый. Сыеры, тонасы, бозавы барысы 10 баш. Ничек җитешәдер? Әле бит 3 баласы, 5 оныгы да бар. Хезмәтеннән тәм табып эшләгәнгә шулай яшь, матур сакланды ул диләр аның турында хезмәттәшләре. Бу чыннан да шулайдыр. Яшьлек матурлыгын югалтмаган Алсу апага сакланырга гына кала. Лилия Шаймиева, Ойгыр Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. 2018 ел Россиядә волонтерлар елы дип игълан ителде. Волонтерлар хәрәкәтенә кушылучылар Мөслимдә дә бар. Районыбызда игелек кыл волонтерлар хәрәкәте эшләп килә. Бүген әлеге хәрәкәт активистлары район җитәкчелеге һәм иҗтимагый хәрәкәт җитәкчеләре түгәрәк стол артында сөйләшүгә җыелды. Аларның фикерләрен Фәридә Гайнетдинова да тыңлады. 2018 ел Россия Федерациясе президенты Владимир Путин указы белән иреклеләр һәм волонтерлар елы дип билгеләнде. Түгәрәк стол артында узган сөйләшүдә дә сүз игелеклелек, ярдәмчеллек һәм катылык үрнәкләрен күбрәк башкару хакында барды. Муниципаль район башлыгы Рамил Муллин да шушы хактагы фикерләрен җиткерде. Волонтерство мөгаен кешенең яшәү рәвешедер. Яшәү рәвеше, менә бу битараф булмышы, җәмгыятьтә булган, яисә булмаган, яисә нидер яңалыкны кертү, чыннан да үз өлешен шушы дөньяда табыр өчен китергән бер мөмкинлектер. Район башлыгы киңәшчесе Рафаэль Шарифуллин да волонтер булу, ул үзеңнең көчеңне, үсешеңне күрсәтү дип билгеләп үтте. Волонтерство это в том числе это возможность личного роста. Көчлерәк булырга, ачылырга дөньяга. Шуңа күрә без менә Ишат Римасович белән дә именно шушы аспектны күз алдында тоттык, чтобы яшьләргә теге какой-то вот опять нагрузка түгел, а именно ачылырлар өчен. Яшьләр артыннан и рабочая молодежь. Чарада катнашучыларга волонтерлык хакында видеоролик күрсәтелде. Сөйләшүдә катнашкан һәр кеше үз теләген язды. Соңыннан әлеге теләкләр капсулага салып, Мөслим йөрәге скверындагы йөрәк төбенә урнаштырылды. Киләчәк буын 20 елдан соң әлеге капсуланы ачып, андагы язма теләкләрне укыячак. Безнең бүгенге көн үзәк мәсьәләбез ул волонтерлык һәм аны районыбызда җәелдерү. Волонтерлык ул үзенең күңеле белән теләп яхшы гамәлләр кылу, игелекне уяту, киләчәкне яктырту һәм яшь буынга дөрес юл күрсәтү. Мин волонтер һәм волонтер булуым белән бик горурланам һәм сезгә дә волонтер булырга киңәш итәм. Мөслимебез игелекле кулларда. Игелек кылырга бер кайчанда соң түгел. Шуңа күрә дә һәр көне без игелекле гамәлләр, матур эшләр белән үтсен. Яшәү рәвешебездә бары тик игелек белән тулы булсын иде. Фәрдә Гайнетдинова, Ойгыр Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Халкыбызның милли бәйрәме Сабан туе якынлаша. Бәйрәмне райондашларыбыз нинди уй-ниятләр белән каршы ала? Гомумән, Сабан туй нинди фикерләр уята? Әлеге сорауларга җавап эзләп хәбәрчеләребез Мөслим урамнарына чыкты. Халкыбызның милли бәйрәме Сабан туй җитәргә дә санаулы гына көннәр калды. Нинди бәйрәм ул? Халык аны ничек каршы ала? Ничек әзерләнә? Элеккеге чорлар белән нигә чагыштыра? Респондентларыбызны тыңлыйк. Сабан туе халкыбызның иң изге, борынгыдан сакланып калган бердән-бер бәйрәме. Аны яратмаган кеше юк инде. Һәр вакыт катнашабыз. Милли бәйрәм бик яратып көтеп алабыз. Кызларыбыз, оныкларыбыз инде дөресрәге ел сайын массовкада катнаша.
бик күңелле, бик яратам Сабантуйны. Яш кыз бәләкәй вакытларда бик күңелле үтә торган, карый торган, көтеп ала торган, бәйрәмнәргә әзерләнә торган. Бик күңелле бәйрәм ул Татарстан. Мен инде бу уеннарга да катнашам үзем. Капчык сугышларына, шүлмәк атышларына ел сайын катнашам. Аллаһ Тәгалә Сабантуйга матур көннәр бирсен. Барыгызга да исәнлек, саулык. Бик матур бәйрәм. Безнең татар халкының үткәнен чагылдыра торган, хәзергесен чагылдыра торган бәйрәм бит инде. Сабантуй безгә бик күңелле бәйрәм. Ул ни бәйрәме? Милли бәйрәм. Бүтән татар халкының милли бәйрәме. Безне күптәннән көтеп алабыз. Игеннәрне чәчеп, бетергәннән соң безнең зур бәйрәме татар халкының. Якынлашып килүче Сабантуй бәйрәмнәре белән райондашларыбызны котлыйм. Авылдашларны барсында. Ел буе көтеп алынган бәйрәм күңелле, истә калырлык итеп булсын. Иң мөһиме, Ходай көнен бирсен. Яше карты рәхәтләнеп, күңел ачырлык булсын. Лилия Шәймиева, Ойгыр Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Сабантуй милли йолалар, милли гырыф-гадәтләр сагында тора. Әбиләребез Сабантуйга дип сөлгеләр шиккән. Сөлге шигүчеләр бүген сирәк әлбәттә, амма күңел матурлыгын төсләр аша чагылдыручылар бар әле. Шуларның берсе Мөслимдә яшәүче Рәзифә Кәбирова. Әллә нинди оста кешеләр бар икән җир йөзендә дип уйладым Мөслимнең пятилетка урамында гомер итүче Рәзифә Кәбироваларда булып кайткач. Аларның ишек алларына үзенчәлекле брусчатка түшәлгән. Быел 80 яшьлек юбилейын каршы алачак оста куллы райондашыбыз үзе ясаган аны. Мин гомер буе строитель 16 яшымнан. Әнкәйне өйдә мин слоуслыйдырым, гөлмәгә баргаштан шкатурмалар урышадым. Дөньяда нинди стройка бар, шуны эшләп менә моны да киләләдем, мин ни кушсалар, убылнәт итмәсеннәр дип. Җилдә җитез бик хәрәкәтчән райондашыбыз бер генә минутта тик тора торган түгел. Бу шөгыльленә инде аның 8 ел вакыт үткән. Телевизордан күрдем, бер усы әдәме бөтен ихатасын әрештергән Ижникамскидан. Шуннан балаларга бөкөп кайтыгыз мыйда, минем дә бер эшләс килә. Ана беренче мушаларга эшләдем. Рәзифә апаның әлеге вак эшкә тотынуның төп сәбәпчесе шулай да яңгыр суы була. Мунчага барган саен галошыма су кереп интектерде. Шуннан соң исәбенә кердем дә тотындым ишек алдын тигезләргә ди ул. Ләззәт, тем топмасам яны эшләмим дә бит. Бу бит мәҗбүри транш түгел. Именно мин файз эшләмә дигән эшләдем. Ләззәт үземә йөрәгемә май булсын дип. Аларның ишек алдында иңе берәр метрлы 3 сукмак ясалган. 5, 6 һәм 8 метр озынлыктагы әлеге сукмакларны ясау өчен шул кадәр төгәллек, сабырлык, түземлек кирәк бит. Рәсемнәре генә дә ни тора. Тормыш иптәше бу шөгылен башта хуплаган булса да, хәзер сәламәтлегенә зыян килмәсен дип борчыла. Бик эшләтәсе килми, саклый ул Рәзифә апаны. Аңа берничек тә запретить итеп булмыйдыр. Хәзер генә әзрәк сәламәтлеге бетеп бара башлагач кына тыңлый башлады. Моңынчы җиде кемгә әйтсә дә, бүке җидилар, даже ширмешәннәрдән җыгып кайттылар. Тормыш иптәше Фойз белән алар бик бәхетле гомер кичерәләр. Бу гаиләнең ихатасына атлап керү белән ниндидер нур, җылылык бөркелә. Бакча тутырып үскән матур гөлләр, виноград, чия агачлары янында, ясалма чәчәктәге бал корты да җил уңаена әкрен генә әйләнеп утыра. Ихатада тынычлык, гүзәллек хакимлек итә. Лилия Шәймиева, Ойгыр Шыгаипова, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар реклама блогыннан соң Мөслим районы имам мөхтәсибе Габделкәрим хәзрәт Моратовның котлау мөрәҗәгатен карый аласыз. Мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Нефтехимия – одно из ключевых бизнес-направлений Татнефти, и особенно важное место в нем занимает шинное производство. В состав нефтехимического комплекса компании входят 10 современных предприятий единого производственного цикла – от снабжения сырьем до реализации готовой продукции. Нижнекамск-Шина – крупнейшее отечественное предприятие шинной индустрии.
производит около 250 товарных позиций легковых и легкогрузовых шин марок Кама, Кама Евро, Виатти. Свои машины в них обувает каждый пятый автовладелец. Завод одним из первых в стране перешел от выпуска шин диагональной конструкции на высокоэффективные радиальные. Благодаря инвестициям Татнефти проведена мощная модернизация производства. Нижнекамск шину оснастили роботизированными станками и автоматизированным вулканизационным оборудованием. Среди крупнейших предприятий нефтехимического крыла Татнефти и Нижнекамский завод грузовых шин. Сегодня шинами предприятия комплектуется основная часть большегрузов страны, в том числе техника, обслуживающая Министерство обороны России. Всего на заводе производят более 40 наименований продукции для автомобилей, сельскохозяйственной техники, автобусов, прицепов, а также различные виды резинотехнических изделий. Нижнекамский завод шин цельнометаллокордной конструкции – гордость Татнефти. Уникальное производство мощностью 1 миллион 200 тысяч штук шин в год было запущено в 2009 году при стратегическом партнерстве с известной немецкой компанией. Продукция завода полностью отвечает жестким современным требованиям рынка и соответствует высоким стандартам качества. В 2015 году на комплексе запущено производство по восстановлению ЦМК шин. Услуги предоставляет совместное с итальянской компанией Marangoni предприятие Кама Ретрет. На заводе установлено новейшее оборудование, а в процессе производства используются высококачественные материалы. При этом характеристики восстановленной шины не уступают новому продукту по ходимости, надежности сцепления с дорогой, уровню безопасности и экономии топлива. Проектная мощность завода – 36 тысяч штук восстановленных автопокрышек в год. Конкурентоспособность продукции Татнефти обеспечивается за счет использования качественного технического углерода. Он придает шинам высокую прочность, в разы повышая срок ее службы. Этот важнейший компонент выпускает предприятие Нижнекамск Техуглерод. Сегодня предприятие успешно выпускает 14 марок широко востребованного технического углерода. Огромный ассортимент продукции способствует обширной географии реализации как внутри страны, так и на экспорт. Серийная продукция нефтехимического комплекса Татнефти совершенствуется в научно-техническом центре Кама. Это своего рода мозговой центр шинного производства. Здесь зарождаются новые модели автопокрышек. При их разработке инженеры-конструкторы стараются учитывать самые взыскательные запросы потребителей. В оснащенных по последнему слову техники лабораториях проводят глубокие анализы сырья, материалов, полуфабрикатов и готовые шины. Новые разработки испытывают на прочность и выносливость. Реализацией шин занимается торговый дом «Кама». В настоящее время потребителям он предлагает порядка 350 товарных позиций. В состав Татнефть-Нефтехима входят и другие предприятия, обеспечивающие бесперебойную работу всего комплекса. От эффективной деятельности каждого из них зависит успех шинного производства в целом. Нефтехимический комплекс Татнефти по праву занимает лидирующие позиции на рынке. Годовой объем производства более 12 миллионов автопокрышек. Автомобили, обутые в нижнекамские шины, можно встретить более чем в 40 странах мира. Это свидетельствует о том, что предприятия шинного комплекса Татнефти эффективно развиваются и с уверенностью смотрят в будущее. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم hurmatli Aziz din qardaşlarım, her barcamızga Allah Rabbimizning salamlari, rahmatlari ham baraketlari nasib bo'lsin. Allah Rabbimizning rahmati bilan yil aylanasindagi eng xayrli oy bo'lgan izgi Ramazon oyin ali qo'shang'ina sog'inib kutgan edik. Endi izgi oyning so'nggi kunlarin o'tkazamiz. Alloh Rabbimiz izgi oyda qilgan izgiliklarimizni
үз рәхмәте белән кабул әйләсен. Һәрбер көндә тоткан уразаларыбыз кабул булынып, шушы ураза гыйбадәтләребез мәңгелек җәһәннәм утыннан ерагаюыбызга сәбәп булса иде. Аллаһ Раббыбызның вәгъдәсенә ирешеп, һәрбер авыз ачкан кичәдә, ифтар кылган вакытларда без дә җәннәткә кертеләчәк Аллаһының сөекле бәндәләреннән булсак иде. Аллаһ Раббыбыз шушы изге айда кылган, сораган дугаларыбызны, баш иеп, рукух сәҗдәгә китеп, торгызган намазларыбызны, бер-беребезгә биргән, күрсәткән ярдәмнәребезне барысын да үз рәхмәте белән кабул әйләсен. Бер яктан, Аллаһка шөкер, уразабызны тотып чыга алдык дип сөенәбез, икенче яктан, күңелләребез бераз гына борчылада. Тагын кайчан килер микән шушы бәрәкәтле көннәр һәм төннәр дип, тагын бер елга шушы изге ай бездән китә бит инде дип, күңелләребез әлбәттә бу айны сагына. Чөнки бу айда Аллаһының рәхмәте белән без Раббыбызга тагы да ныграк якынайдык. Шушы айда без үзебезнең кимчелекләребездән котылдык. Шушы айда безнең гаиләләребезгә бәрәкәт килде. Шушы айда хисапсыз әҗер-саваплар тупладык. Шушы айда махсус Эр-Райян исемне капкадан җәннәткә керүчеләр исемлегенә ирешә алдык. Аллаһының тәүфигы һәм рәхмәте белән. Иң мөһиме, Раббыбыз Аллаһ кабул итсен. Ураза гаете тормышыбызга иминлек китерсен. Күңелләребезгә иман байлыгы алып килсен. Җаннарыбыз борчулардан имин булып, тормышларыбыз бәрәкәтле булып, бәхетле көннәрдә, имин төннәрдә яшәргә насип әйләсен. Гөнаһларыбыздан, хаталарыбыздан кутылып, хисапсыз әҗер-саваплар туплап, шушы бер ай дәврендә кылган изгелекләребез кабул булынып, Аллаһ Раббыбызның сөекле бәндәләре дигән исемгә лаеклы булып, гаетләребезне чын җиңү белән үткәрергә Аллаһы Тәгалә насип әйләсен. Амин. Тормышларыбыз имин булсын, тәннәребез сау-сәламәт булсын, күңелләребездә иман байлыгы нык булсын, сөйләгән сүзләребез матур сүзләр, кылган эшләребез матур эшләр булсын, бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булыйк. Һәр барчабыздан Аллаһы Тәгалә разый булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бәхетле булыгыз. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Туган як тарихын яратып өйрәнгән, аның бергенән эшкәлеген дә күз уңыннан ычкындырмыйча куен һәм күңел дәфтәренә тергәп барган. Төбәгебезнең тарихи урыннары һәм авыллары турында дистәләгән китаплар чыгарган якташ язучыбыз, балалар шагыйре, бик күп балалар китаплары авторы ул Мөҗәһит Әхмәтҗанов. Иң беренче чиратта кешеләрнең үзләреннән һәм архив материаллары бар бит инде. Алардан экспонатлар дип аталалар, музейга килеп кергәч, аңа кадәр булган әйберләрне менә мин файдаланам. Аннан соң документлар тупланып ята торган авыл җирлекләренә барам, музейларга барам. Казан, Уфа архивларында утырганым бар.
туган авылы Түреш турында гына да 5 китап язды Мөҗәһит абый. Аларда авыл кешеләре, йортларның шәҗәрәләре дә урын алган. Бу язда исә Мөслимнең Дусай авылы тарихы, топонимнары, тарихи фоторәсемнәр, авыл йортлары, кайбер нәсел шәҗәрәләре, шул авылдан чыккан күренекле һәм кызыклы шәхесләрнең тормыш юллары, эшчәнлекләре, иҗатлары яктыртылган данлы Дусай исемендәге китап дөнья күрде. Бу инде күләмлегенә, моторгына килеп чыкты бу китап. Анда bütün авылның кешесенең йортларының диярлек шәҗәрәләре бар, мотор урыннары бар, төсле кушымталар белән бирергә тырыштык. Бүгенге көндә китапны бик яратып алалар, сорыйлар һәм кызыксынып укыйлар. Мөҗәһит Әхмәтҗанов җаваплы һәм авыр, шактый изләнүләр таләп итүче бу эшне тәмин белеп кенә яратып башкара. Кеше үзе гомер кичергән авыл яисә төбәк аның күз алдында, уч төбендә дигәндәй. Вакытны һәм көчне кызганмыйча, үткәннәрдә казынып, тапкан мәгълүматларны, белгәннәрне киләчәк буынга җиткерү шактый саллы хезмәт бит ул. Туган якны өйрәнүне мин мәктәп елларында, үзем мәктәп директоры булып эшләгән вакытта башладым, чөнки безнең районыбызда бердән-бер иң көчле, иң әйбәт Нурдида апа Галиевнан тарафыннан төзелгән музеебыз бар иде. Җирлегебездәге музейга нигез салучылар нәкъ менә Мөҗәһит Әхмәтҗанов белән Наис Гамбәрнең исемнәрен атыйлар. Ул музей бик начар халәттә тора башлагачтан без музейны Наис Гамбәр белән бергәләп уйлаштык та, тулысы белән диярлек bütün экспонатлары белән менә шушы музейның күршесендәге агач йортка район музее итеп күчердек. Менә шуннан безнең эш башланды. Алар үзләренең эшләрен моторлау, бизәү эшләре белән шөгыльләнделәр. Ә мин укучылар белән инде музейга материаллар туплау эшен башлап җибәрдем. Мөслимнең туган як музеена кергән һәр көн әсәрләнеп чыга. Музейның залын бизәгән җанлы фотолар бер генә кешене дә битараф калдыра алмас. Мин бик яшьли 4-5 сыйныфтан смена фотоаппараты белән фотоларга төшерә башлаган. Ул вакытта инде каралы, аклы фотолар, бүгенге кебек кыйммәтле, сыйфатлы фотолар түгел иде. Шул гомердән бирле минем фотографиядан һәм фотолардан, фотоаппараттан аерылганым юк. Бик матур урман фонында кыргый хайваннар белән куелган экспонатта Турышның тәпәклек урманы. Залны бизәгән калган фотолар да Мөҗәһит абыйның зурайтып эшләтелгән фотолары. Менә бу фотодагы урман безнең тәпәклек урманы. Мин фотоларны төшергәчтен югалтмадым, җыеп бардым бит. Музейга да бирдем. Шуннан инде сайлап алганнар, мондагы фотоларның күбесе минем фотолар зурайтылып эшләнгән. Үземә бу горурлык инде. Монда кергән һәрбер кеше Мөҗәһит Әхмәтҗанов фотосы дигән әйберне таба алмыйлар, билгеле. Мин аныкларны алып килеп монда, менә монысы минем фото, монысы минем фото, монысы Түреш фотосы дип, монысы Мөслим фотосы дип сөйләп чыкканым бар. Мөҗәһит абыйның үзенең ихатасында да шәхси музее бар. Анда аның бабасы, бабаларының бабаларыннан калган истәлекле әйберләр кадерле ядкәр итеп саклана. Аннан соң мин кино белән дә шөгыльләндем. Минем кинокадрларым бик күп. Аерым ленталарны әле һаман да саклыйм мин, кирәге чыгар дип. Һәм сораган бер җиргә, сорамаган урыннарга да үземнең фотоларымны, пейзажлар бигрәк тә бит мотор күренәләр теләсә кемгә аларны тәкъдим итәм. Әлдән әле аны концертларда хәзер кулланалар. Менә монда мәсәлән үзебезнең Түреш авылындагы Тирән Чокыр, бу иң матур авылларыбыз, урыннарыбызның берсе Түрештәге. Ә монысы безнең ындыр артында гына шундый матур көзге табигать. Бүгенге көндә Мөҗәһит абый комсомолның һәм Татарстанның 100 еллыгына багышланган китап үстендә эшли. Шушы елның октябрь аенда бу китап дөнья күрер дип көтәбез. Кирәкле материаллар инде тупланып та беткән. Гомумән мин авыллар тарихын, оешмалар тарихын, ансамбльләр яисә башка шундый кызыклы эшләрнең тарихын язудан үземә ләззәт табам. Чөнки бу эш бүген бар, ә иртәгә аны кемнәрдер бик белмәскә дә мөмкиннәр. Мөслимебездә һәрбер вакыйганы энә күзеннән үткәреп, җентекләп өйрәнүче, еллар буена мәгълүмат туплап, соңыннан аларны үзенең иҗатында, китапларында кулланган кеше ул Мөҗәһит Әхмәтҗанов. Хезмәтемне ниндидер мәгълүмат туплау белән генә чиклисем килмәде. Оешмалар, авыллар турында язылган китапларга тукталсак, белгәннәрне, инде онытылган, ләкин хәтер почмагында сакланган шул елларның вакыйгаларын башкалар белән дә бүлешәсе килү теләге белән туган иҗат җимешләре алар ди ул. Үзебезнең Түреш авылы турында 4-5 китап
чыгардым. Андагы кишилер турында, андагы авыл йортлары турында, йортларның шәҗәрәләрен барлап язарга тырыштым. Фото телсез булса да бик күп әйбер турында сөйлиде Мөҗәһит абый. Бу шулайдыр. Аның фотосурәтләре дә, язмалары да, китаплары, фәнни эшләре дә үткәннән киләчәккә сәлам бирә төсле.